Эфирда Татарстанның күнне көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада. Bir ayda 73 янгын. Янгынга каршы махсус режим тамам, әмма рейдлар дәвам итә. Әлмәтнең янгын сөндерүчеләре 2 ел элек булган вакыйгаларны булдырмау өчен чаралар күрә. Макулатураны үсентеләргә алыштырдылар. Әлмәттә агачларны бергәләп коткарык акциясе узды. Кагаз, пластик һәм батареялар өчен экоактивистлар 1000 артык үсентеләште. Яшьләр имтихан тапшырды. Егет-кызлар машина йөртү осталыгы буенча республика бәйгесендә катнашты. Юл йөрү кагыйдәләре буенча тестны ничек 59 секундта шишәргә һәм мәйданчыкта машинаны фигурлы йөртү җиңел биреләме? Янгынга каршы махсус режим гамәлгә кергәннән соң Әлмәт районында 73 янгын теркәлгән. Коткаручылар өчен аеруча тынгысыз саналган май бәйрәмнәре артта калды. 1 майдан 10 майга кадәр диспетчерлыкка үлән яну турында 18 хәбәр кергән. 21 ел вакыйгалары кабатланмасын өчен янгын күзәтчелеге белгечләре профилактик рейдларга чыгуны дәвам итә. Запрещается сжигать мусор, разводить костры. Соответственно, ознакомьтесь, пожалуйста, с памятками. Инспекторлар юлында очраган беренче бакчачы Камил Вәлиев җир кардан ачылу белән көзгә кадәр күп вакытын бакчада уздыра. Яшь пенсионерга бу бик файдалы шөгыль дип шаярта ул. Ратник бакчачылык ширкәте тирәсендә ял итү өчен урманнар һәм сулыклар күп. Иң мөһиме куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәү. Урманның үзәгендә урнашкан мондый бакчалар янгын сөндерүчеләр рейдлары исемлегендә беренче урында тора. 2023 елда янгынга каршы махсус режим 17 апрельдә башланды. Ул чорда янгын күзәтчелеге белгечләре куркынычлы булган шәһәр территорияләрен күзәтте. Соблюдают, нарушителей нет, может кого-то? Ну, по крайней мере, я охране говорил, охрана ходила, у нас же обход каждый раз. Ходила, смотрела, нету. Ратник җитәкчелеге территорияда янгын сөндерү буасы төзегән. Янгын чыккан очракта халык аны үзе сөндерә алачак. Оборудовали мы там мостик спускаться к нему, пожарную помпу установили, она у нас все в действии. Новая пожарная помпа, да. 21 елда янгыннан 88 гектар урман зыян күрде. Төбәктәге һәм айрым алганда Әлмәт районындагы вазгыять бик яхшы булмады. Биләмәләрне күзәтү өчен хәтта вертолетлар да җәлеп ителде. Экипаж көн саен бөтен көньяк көнчыгышны 385 км араны кош биеклегеннән тикшерде. Быел янгынга каршы махсус режим чорында 73 табигый янгын теркәлгән. Янгын сөндерүчеләр өчен май бәйрәмнәре аеруча иң кызу вакыт санала. 1 майдан 10 майга кадәр Әлмәт янгын сөндерүчеләре 18 янгын теркәгән. Һәм янгынга каршы махсус режим гамәлдә булган чорда 4 хокук бузучыны ачыклаган. Аларның һәрберсенә 20 000 сумга кадәр штраф салынган. Әлмәтләр 10 тонна чамасы икенчел шимал тапшырды. Экологлар агачны бергәләп коткарык акциясына йомгак ясады. Кайбер әлмәтләр һәр 10 килограмм макулатура өчен алма, кура җиләге карлыган үсентеләр алды. Кемнәрдер акциядә гаиләләре белән катнашты. Икенчеләр өчен ул үз бакча участогын яңа җимеш агачлары белән тулыландыру мөмкинлеге бирде. И здесь примерно 400 килограммов. Да, ну машина тонна поднимает. Үсентеләрне макулатурага алмаштыру өчен Әлмәткә хәтта Сорман районыннан да килгәннәр. 2 ел Ләшәү тамак мәктәбендә эко-мәрхәмәт хәрәкәте эшләп килә. Һәм 2нче ел рәттән аның әгъзалары Әлмәт экология департаментына 40 чакрым ара узып үсентеләргә ия була. Фәйзовлар өчен бу гаиләдә яңа традиция. Активистлар алган үсентеләрне мәктәп бакчасына утыртырга планлаштыра. Аның мәйданы гектар ярым тәшкил итә. Агачны бергәләп коткарык традициягә үрелгән акция. Аңа инде 9 ел макулатураны агачка алыштыру мөмкинлеге елына 2 тапкыр бирелә. Яз көне аеруча активлык күзәтелә. Алыш-биреш рәсми рәвештә иртәнге 9-да башланды. Әмма аңа кадәр 1 сәгать кала күрше йортлардагы өлкәннәр 300 агачны алып китәргә дә өлгерде. 10 килограммнан артык макулатура тапшырган Әлмәтләр 1300 алма һәм 500 кура җиләге карлыган үсентесенә ия булды. Кагаздан тыш экологлар батареялар һәм пластик шешәләр дә җыйды. Ханановлар өчен экоактивлык күптәнге традиция. Гаилә башлыгы Илнур туган авылында берничә бакча булдырган. Агачларның исәбе юк, алар йөзләгән. Гаилә традициясен балалар кичкенәдән үк үзләштергән һәм хәзер инде үзләре үк инициатива күрсәтә. Очередь вот там. Очередь мы там очередь заняли, да. Все спускаются, взвешиваются.
Макулатура арасында иске китаплар, журналлар бар. Максатчан әлмәтләр аларны тартмалар, арбалар белән алып киләм. Катнашучыларның бик азлыгына макулатураны алдан үлчи, әмма экологлар барында исәпли. Иртәнге 8-дән төшкә кадәр 4 сәгать эчендә экология департаментына 500-гә якын кеше килде. Алар 9,5 тонна макулатура, 46 килограмм батарея һәм 20 килограммга якын пластик шешә китерде. Агачларны коткарганнан соң экоактивистларның бер өлеше чишмәләрне чистартырга теләк белдерде. 5 сәгать эчендә волонтерлар шәһәр һәм райондагы 4 объектны җыштырды. Территорияләрдән 80 капчык чүп-чар җыелды. Битараф булмаган әлмәтләргә ярдәмгә экологлар да килде. Алар чүп-чарны чыгару өчен капчыклар һәм йөк машинасы белән тәэмин иттеләр. Смотрите, сколько мусора на роднике. Вот вытаскиваем из воды пластик. Кыздан артык волонтер сулыклар буйлап рейдка чыкты. Аларның маршрутында Урсалы, Орленок, Бәллүр чишмәләре һәм Нариманка елгасы тирәсендәге буа да бар. В нашей экосемье есть свои экоакции, и одна из них – это чистые родники. Ханнановлар гаиләсе тулы составта агачларны коткарганнан соң чишмәләрне чистартырга бардым. Розалия экоактивизм белән блогерлыкны да бәйләп алып бара. Һәр вакыйгадан социаль челтәрләрдә эш нәтиҗәсен күрсәтә. Чүпчар актив, әмма культурсыз ял итүдән калган. Буш шешәләр, төрле зурлыктагы пакетлар да очрый. Волонтерлар арасында экологлар да бар. Рөстәм Шафиков шәһәр предприятиеләренең берсендә хезмәтне саклау һәм экология хезмәте җитәкчесе булып эшли. Чишмәләрне җыештыруда һәрвакыт катнаша. Иртәнге 9-дан көндезгә 1-гә кадәр волонтерлар шәһәр һәм райондагы 4 объектта эшләде. Территорияләрдән 150 литрлы 80 капчык чүп-чар җыелды. Актив әлмәтләргә җирле экологлар да ярдәм итте. Леногорск балалар йортында тәрбияләнүчеләр аш-су мастер-классында катнашты. Мондый мөмкинлеккә алар Татнефть яшьләр инициативалары конкурсы ярдәмендә ия булды. Балалар ниләр пешерергә өйрәнде һәм теләкләренә ирештеләрме? Алдагы материалда. Тәмле мастер-классны балаларга Әлмәтнең тәҗрибәле пешекчеләре үткәрде. Алар балаларга традицион һәм гади ризыклар, пилмән, эшпешмаклар ясарга һәм тукмаш кисәргә тәкъдим итте. Балалар өстә пешекчеләрне игътибар белән тыңлады. Алар исә һәр ризыкны ничек әзерләргә кирәклеген тәфсилләп аңлатты. Балалар эшкә зур кызыксыну белән алынды. Әлеге мастер-классны үткәрү проекты Татнефть яшьләр инициативалары конкурсында җиңеп чыкты. Аның ярдәмендә балалар йортында тәрбияләнүчеләр аквапаркка, дельфинарийга, тарихи урыннарга экскурсияга баралар. Мәктәп биолабораториясендә үстерелгән агачларны үз ишегалларында утырталар. Мастер-класс барышында малайлар һәм кызлар үзара аралашып бер-берсенә ярдәм итте. Пилмән, эшпешмаклар, токмаш кисү нечкәлекләрен җентекләп өйрәнде. Дәрес файдалы булды. Балалар ризык әзерләүдә алган күнекмәләрен киләчәктә дә куллана алачак. Әзер ярым фабрикантларны исә пешерергә куйдылар. Алар әзерләнгән арада беркем дә күңелсезләнеп утырмады. Кемдер аквакрем өчен эскиз ясайлады, икенчеләр рәсем ясады. Балалар ризык әзерләүдән һәм аның нәтиҗәсеннән канагать калды. Бергәләп пешергән ризыкларны алар төшке аш вакытында бәяләде. Әлмәт яшьләре автомногаборье бәйгесенең республика этабы призерлары булды. Быел анда Татарстан автомәктәпләреннән 80-гә якын курсант катнашырга теләк белдергән. Әлмәт машина йөртүчеләре белән безнең иҗат төркеме дә танышты. Сильно нервничали перед конкурсом? Я нервничал в основном, когда мы ехали только в Казань, а там уже я устал нервничать. Илхам Хисмәтуллин дуслары белән бәйгегә 1 ай алдан әзерләнә башлаган. Апрель уртасында муниципаль этапта 40-ка якын катнашучы җыелган. Конкурс 2 этаптан тора. Курсантларга юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча тест узу һәм машина йөртү осталыкларын мәйданчыкта күрсәтү. Илхамның юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча тест нәтиҗәсе 59 секунд тәшкил итә. Барлык сынаулардан соң шәхси зачетта ул 5-нче урында. Елена Журавлева курсташлары кебек үк соңгы аен укый. Мондый төр ярышларда катнашу имтиханда ярдәм итәр дип уйлый. Иң мөһиме борчылмау, шәһәрдә дә ул хәзер зур ышаныч белән хәрәкәт итә. Бигрәк тә янәшәдә инструктор утырганда. Ул һәрвакыт ярдәм итә ди. Приближаясь к кольцу, знаем, кольцо у нас платное. Конкурсантлар бәйгедә ялгыз чыгыш ясый. Күпчелек өчен бу айрыша дулкынландыргыч. Елена һәм аның инструкторы Гөлнара Гайнуллина бер дәрестә уртача берничә километр юл үтә. Мәктәп янында исә проблемалы участоклар бик күп. Җитди көндәшлеккә карамастан Әлмәт яшьләре яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Узган ел Әлмәтләр пьедесталга күтәрелә алмаган, аның каравы быел 2 призлы урын яулаганнар команда һәм шәхси зачетларда. Ярышларда исә чистай командасы җиңүче булып танылган.
Лениногорск КНИТУ кайының спорт залында мұғалимнәр һәм хезмәткәрләр үзләренең физик мөмкинлекләрен тикшердем һәм ГТО нормалары тапшырдым. Хезмәткә һәм оборонаға әзер нормативлар комплексына идәннән күтәрелү, сыгылмалылык, пресс, гер күтәрү һәм урыннан сикерү сынаулары кертелде. 40-ка якын хезмәткәр һәм мөгаллим ГТО нормативларын тапшыруда катнашты. Бу көнне яшь укытучылар гына түгел, тәҗрибәле мөгаллимнәр дә үзләрен сынады. Һәр яшь категориясенең үз нормалары бар. Университет хезмәткәрләре зур теләк белән ярышты. Бер-берсен дәртләндереп тә тордылар. ГТО тапшыруда сәламәтлекләре буенча спорт белән шөгыльләнү тыелган хезмәткәрләр дә катнашты. Алар судьялар ролен үтәде, биремнәрнең үтәлешен күзәтте һәм хезмәттәшләренең нәтиҗәләрен теркәде. Чара физкультура һәм спортның сәламәтлекне түгел, а коллективтагы мөхитне дә ныгытуын күрсәтте. Шулай ук нормативлар тапшыруның авыр түгеллеген дәлилләде. Нәтиҗәләр ГТО спорт судьяларына озатылды. Алар йомгак ясап, укытучыларның спорт әзерлеген бәяләячәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.